Казан Арена дөнья футболы белән саубуллаша. Татарстанлылар уеннарны җанатарлар зонасында каравын дәвам итә. Футбол федерациясе җитәкчелеге безнең республикага рәхмәт арты рәхмәт яудыра. Атнаның төп вакыйгалары безнең хәбәрчеләр күзәтүендә. Бу адымнар тапшыруы бүгенге чыгарылышта. Казандагысы тәмам, ә чемпионатта иң кызыгы башлана гына әле. Россия! Россия! Ура! Пенсия реформасы ни өчен бер балалы әни белән биш балалысын бер яссылыкка куялар? Биш бала анасы ул пенсиядә, пенсия алып, рәхәтләнеп, балаларын гына карап ятырга тиеш. Ау, без татар теле укытучылары эзлибез. Татарстаннан читкә укытучы җибәреп буламы? Яшь мөгаллимнәр китү өчен нинди шартларның үтәлүен көтә? Исәпкә алырга кирәк монда инде лаеклы хезмәт хакын. Еракта ул көчлерәк яңгырый. Бүген Чувашия Сабан туе моңнарына күмелде. Димәк, Казанда футбол буенча дөнья беренчелеге уеннары тәмам. Кичә безнең стадионда Бельгиягә җиңелеп, тагын бер фаворит команда Бразилия өенә кайтып китте. Өч атна эчендә Казанда алты очрашу узды. Аларны аренага килеп 255 мең кеше караган. Безнең шәһәр уеннар саны буенча бишенче урында бара. Тик моның белән Казан футболны ташламый әле. Җанатарлар фестивале эшли. Казан өчен бу чемпионатның беренче нәтиҗәсен без соңрак ясарбыз, ә бәяне ФИФА башлыгы Джанни Инфантино бирергә өлгерде инде. Стадионны ул гүзәл диде, ә шәһәрдәге мохитне искиткеч дип атады. Бүген ул Казан мэриясендә киңәшмәгә дә килә һәм футбол беренчелеген бәйрәмгә әйләндергән өчен җитәкчелек һәм Татарстан халкына рәхмәтен җиткерә. Казан, бик бай тарихлы шәһәр. Монда төрле халыкларның мәдәнияте, дине зур казан булып кайный. Халык киләчәккә омтылып яши. Сез әле аңлап бетермисез, бу чемпионатның үз шәһәрегез өчен никадәр әһәмиятле булуын. Ил өчен дә, сезнең республика өчен дә нәтиҗәсе әйтеп бетергесез булачак. Башка яңалыкларга. Тәкъдим ителгән пенсия реформасы буенча фикер алышу бу атнада да дәвам итте. Бу уңайдан Левада сораштыру үзәге уздырган тикшерү игътибарга лаек. Ирләрнең пенсиягә чыгу яшен 65 кә, хатын-кызларныкын 63 кә кадәр күтәрүгә сез ничек карыйсыз дип сорый социологлар. 89 процентка якын кеше каршы булуын белдерә. Ризаларның саны 7-8 процент тирәсе. Сораштыру 22-26 июньдә илнең 52 төбәгендә уза, анда 1600 кеше катнаша. Хәзер закон проекты ил төбәкләрендәге закон чыгару органнарына килде. Дәүләт Советының социаль сәясәт комитетында аны җомга карадылар. Монда фикерләр кискен икегә бүленде, яклылар һәм каршылар. Озак фикер алышканнан соң комитет проектны хуплады, әмма кабул ителгән очракта килеп чыккан проблемаларны чишү өчен эш планын булдыру шарты белән. Бу уңайдан безгә Россиянең Иҗтимагый палатасы тәкъдиме кызыклы тоелды. Монда бала тапкан өчен пенсия яшен кыскарта барырга тәкъдим итәләр, аеруча күп балалы әниләр өчен. Уйлап карагыз, биш һәм аннан да күп бәби тапкан әни белән бер-ике бала үстергән яки бөтенләй тапмаган әниләрне бер яссылыкка куеп буламы? Менә мондый тәкъдимнәр депутатлар әйткән дорожная карта, ягъни эш программасына кертелерме? Без бу хакта алдагы репортажда күп балалы әниләр һәм аларның ирләре белән фикер алыштык. Арасын эшкәртегез, әнә. Хәбибрахмановлар бакчага чыкса, тирә-як гөрләп тора. Кул арасына кергән бер кыз, дүрт малай үсә аларда. Олы апа-абыйларына карап, кечкенә Самат та хезмәткә өйрәнә. Алар эштән курыкмый, эш алардан курка. Авырлык килгәндә каушап калмаска, курыкмаска, тәвәккәл булырга өйрәтергә тырышам балаларны. Нәрсәгә тотынсак та, балалар беркайчан да юк дими, балаларны хезмәт сөяргә, эш эшләргә өйрәтәбез кечкенәдән. Кече Хәбибрахмановлар икмәкнең ничек килүен белеп үсә. Чеби ашатуны алар эшкә дә санамый. Шул арада тырма күтәреп, печән әйләндерергә чыгып китәләр. Иртән көтүгә дә чыгалар. Авылда хезмәт яше дә, көне дә шулай бик иртә башлана. Авыл кешесен әйтәр идем, ике сменада эшли ул. Беренче сменасы. 24 сәгать инде аның авыл кешесенең. Инде ишле балалы да булса, 24 сәгать эшли авыл кешесе. Иртәдән кичкә хәтле. Әле ул ятканнан соң да хатын-кызның да эше бетми. Пенсия яше арткан очракта авылда ир-атлар шушы режимда 65 кә, ә хатын-кызлар 63 яшькә кадәр эшләргә тиеш була. 65 яшькә хәтле ишле балалы андый уңарчы без тарта алмабыз. Бер баласы булмаган доярка да яши алмый. Ул пенсиянең гозерен күрми. Менә хәзер үсеп җитәләр, алар хәзер, Алла бирса, эшкә урнашып, налог түли башлый хөкүмәткә. Ник безгә шул пенсиягә җитмәс микәнни? Хотя бы хатын-кызларга күп балалы хөкүмәтнең андый мөмкинлеге булса, уйлабрак карасыннар, конечно. Россиядә авыл халкы кискен кими, илнең һәр дүртенче кешесе генә авылда яши бүген. Әйтик, Татарстанда туучыларның һәр бишенчесе генә авылга туры килә. Ил белән чагыштырганда, республикада хәл уңайрак әле. Шулай да авылда гомер озынлыгы түбәнрәк. Укыйм, ул да вакытлы яшәүчеләр дә әзәр ул хәзер. Минем ирем, мәсәлән, 62 дә тумас керен үлеп китте. Гыйззәтуллиннар авылда туып үсеп, шунда төпләнеп калган гаиләләрнең бер үрнәге. Шартлар булса, авылда яшәп була, диләр. Өч бала тәрбияләп үстерәләр. Әмма бу мәсьәләдә хакимиятнең авылга аерым игътибарыннан башка булмый, диләр. Күп балалы гаиләләргә льготалар булса, бик шат булырлар иде дип уйлыйм. Чөнки бары да балаларны үстерү, бүгенге көндә аякка бастыру бик җиңел эш түгел. Күп балалы әниләргә булса да, пенсия яшен арттырмау, авылда демографик хәлне көйләүнең бер ысулы, дип саный Эльвира. 65 яшькә хәтле сау-сәламәт эшләп һәм яшәп булыр дип ышандыра алмыйм. Чөнки ике кешенең берсендә кая барсаң да больница юлында. Лаеклы пенсия бирә икән, аның медале дә бар инде, мать героиня дигән. Нигә шундый кешеләргә пенсияне алданрак биреп чыгармый торганнардыр менә? Ул заслужил уже. Биш бала анасы ул пенсиядә, пенсия алып, рәхәтләнеп, балаларын гына карап ятырга тиеш. Күп бала әтисе үзе күп эшләргә әзер, ә хатынының лаеклы ялга чыгуын тели. Закон буенча күп балалы ана 50дән пенсиягә чыга ала. Әмма бу да соң, ди ул. Сәламәтлекне бары һәрбер балага үзенең өлешен бүлеп бирә ана. Ул алып биргән өлешләрдән бит әле һаман хөкүмәттә дә эшләп кайтасың, кеше арып кайта. Ул бит яшь барган саен кеше һаман яшәрми, ара. Хатын-кыз өчен алай 63 яшькә кадәр минем өчен бик авыр дип уйлыйм. Ул бер бала тапкан анага да, ике бала тапкан анага да авыр. Россия Иҗтимагый палатасы пенсия турындагы законга төзәтмәләр кертергә тәкъдим итә. Алар күп балалы гаиләләргә иминият пенсиясе алу хокукын бирүне сорый. Җәмәгатьчеләр пенсиягә бала санына карап чыгарга тәкъдим итә. Бер бала булган очракта 62 дә лаеклы ялга китәргә мөмкин. Ике бала булса 60 та, ә 5 һәм аннан күбрәк бала тәрбияләгән очракта 50 дә пенсиягә чыгарга тәкъдим ителә. Комиссия һәр хөкүмәт рәисе Дмитрий Медведевка, Дума рәисе Вячеслав Володинга һәм Федерация Советы спикеры Валентина Матвиенкога хат юллады. Кирәк микән ул хатын-кызның пенсия яшен сигезәр елга арттырырга? Аны арттырган очракта да шул хәтлек сигез елга түгел, ә, мәсәлән, 55 тән 60 яшькә арттырырга мөмкин бит. Сүз дә юк, кеше пенсиягә чыкса да эшли. Чөнки пенсия бик аз. Алтышар-җидешәр мең пенсия алып кына, әле калган балаларны туендырып һәм укытып, тормыш итәрлек дәрәҗәдә җиткереп булмый. Кеше үз эшен дәвам итәргә мәҗбүр була. Әлегә Иҗтимагый палата тәкъдименә карата башкарма органнардан да, закон чыгаручылардан да җавап юк. Әмма бу мәсьәлә җәмәгатьчелек тарафыннан яклау тапты инде. Ләйсән Сабирова, Александр Лобанов, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Хәзер атнаның башка яңалыкларына кыскача күзәтүгә бүленик. МММ плюс. Рөстәм Миңнеханов 8 тапкыр оештырылган һәм бу юлы Казанда узган Россия Берләшкән Гарәп Әмирлекләре Хөкүмәтара комиссиясенең пленар утырышында катнашты. Ул Россия Ислам дөньясы стратегик төркемен дә җитәкли. Бүген республика Гарәп Әмирлекләренә нефть, пластмасса, каучук, резина җибәрә, КАМАЗ, вертолет заводы белән хезмәттәшлек, ислам банкингы кызыклы юнәлешләр булып тора. Мы заинтересованы в активизации нашего экономического взаимодействия с Эмиратами в области энергетики, нефтехимии, машиностроения, автомобилестроения, судостроения, IT и другие высокие технологии. Минтимер Шәймиев Гурбангулы Бердымөхәммәдов белән очрашты. Дәүләт киңәшчесе Төркмәнстан җитәкчесенә тарихи истәлекләрне торгызу белән бәйле проектлар турында сөйләде. Кунак икътисади куәтебезне тәкъдим иткән күргәзмәгә барып, республика президенты белән күреште һәм Бразилия-Бельгия матчын карады. Алексей Песошин Канун майданы дип исемләнгән бәйгегә нәтиҗә ясады. Хокук сакчыларына булышлык күрсәткән иң яхшы җитәкчене район оешма уку йортын билгеләделәр. 11 тапкыр узган конкурска катнашучылардан 157 гариза кабул ителгән. Илсур Метшин республика программасы буенча яңартыла торган Чулпан үзәгендә булды. Аны моннан 16 ел элек кинотеатр итеп төзиләр. Бераздан мәдәни үзәк булып эшли башлый. Бүген ул Казан бию ансамбленең репетицияләр урыны. Ремонттан соң 500 баланы өстәмә кабул итәргә мөмкин булачак. Быел Ленин исемендәге Мәскәү мәдәният һәм спорт үзәкләре яңартылды инде. И вот сейчас Сайдаш занимаемся и Чулпан, надеемся, все решения приняты. Бу атнада Рөстәм Миңнеханов ике ил президенты белән күреште. Төркмәнстан җитәкчесе Гурбангулы Бердымөхәммәдов белән Казанда, ә Нурсолтан Назарбаев белән Казахстанда. Икътисади форумда катнашу, Астананың финанс үзәген карау, Назарбаев университетында булу, җитәкчелек белән аралашу. Президент катнашында Астана шәһәрендә безнең телеканалның вәкиллеге ачылды. Ул Казахстанда яшәүче 200 мең татарның гозере буенча һәм чит илдә әле беренчесе. Хәзер ТНВ каналы андагы милләттәшләребез тормышын яктыртып, мондагысын аларга җиткереп барачак. Бу сәфәрнең тагын бер мөһим өлеше, җирле татарлар президенттан татар теле укытучыларын җибәрүне сорый. Кадрлар кытлыгы диләр. Күрәсең, туган телебезне хәзер моннан, Казаннан белгечләр җибәреп саклау вакыты җитә. Ә бу тәкъдимне ничек тормышка ашырып булуын Айзат Шәймарданов өйрәнде. Кайсы өлкәләрдә карамасак та, безнең укытучылар инде ак яулыклы апалар. Балалар белән яшь кеше эшләргә кирәк. Бу Казахстан, Астана шәһәре. Җирле татарлар президенттан татар теле укытучысын җибәрүне сорый. Павлодар шәһәрендә бүген төрле милләт вәкилләре яши. 335 мең кеше, шуларның 7 меңе татар. Татарларның үз мәктәпләре бар, президентка сорау биргән Венера Иванова укытучыларга алмаш юк дип борчыла. Павлодарда татар сыйныфы 1997 нче елдан эшләп килә. Шул сыйныфта Сираҗетдинова Роза Нуриевна укытучы булып эшли. Ул инде быел пенсиягә китә. Мәктәпнең эшен туктатсак, безнең халык болай да начар белгән телне оныта. Татар теленә өйрәтү, кызыксындыру балаларны, балаларның. Ә бу инде Казан, 27 яшьлек татар теле укытучысы Фәннур Хәйретдинов. Ул Казахстан булсынмы, башка илме, бүген үк чыгып китәргә әзер, берничә шарт үтәлгән очракта. Тәкъдиме бик кызыклы, ләкин исәпкә алырга кирәк монда инде лаеклы хезмәт хакын. Шулай ук гаилә теге тору шартларын да исәпкә алырга кирәк. Үзең генә булмагач, мин үземә генә түгел, хатыныма да эш булса. Күчкән очракта, иң беренче чиратта яшәү шартлары. Гөлгенә Йосыпова да яшь укытучы, ләкин бөтен мәсьәләне көнкүреш шартларына әйләндереп калдыра. Методик яктан тәҗрибә тупларга, туплап кайту өчен бу бигрәк тә кызыклы идея. Хәзерге шушы татар теле белән булган вәзгыятьтә, дип әйтергә кирәк. Бу фикердә ире белән яки хатыны белән киңәшләшергә кирәктер дип уйлыйм. Казахстан меценатлары исә укытучыларга яшәү чыгымнарын үз өстебезгә алабыз дип ышандырдылар. Павлодар эшмәкәрләре килгән укытучыга торыр йирен әзерләп куя, шул инде квартир булыр, шул квартирга инде арендный квартира булырга тиеш. Һәм безнең мәктәптә укытучыга бер ставка нагрузка бар. Чыннан да, читкә чыгып китү ул яңа тормыш башлаган сыман. Шуңа да яшь укытучыларның прагматик фикерләве аңлашыла. Татар укытучыларын ничек чит төбәккә җибәрергә мөмкин? Мәгариф министрлыгы бу сорауга җавап бирә алмады. Аны кем финансларга тиеш? Казахстанда татар эшмәкәрләре күп булса, ә башка илләрдә диаспора көчле булмаска да мөмкин. Бюджеттан булырга мөмкин, грантлар төрле чыгарырга мөмкин, проектлар әзерләү, программалар төзү. Татар телен өйрәнү буенча шуларга ярдәм итә торган фонд булдырырга булдык. Һәм инде беренче булып торыр дип уйлыйбыз инде безнең төрле проектлар бар һәм шушы проектларның беренчесе ул татар телен сайлап алучы балаларга Өйрәнүчеләргә стипендия булдыру. Татарстанның чит илләргә кадрлар белән ярдәм итү мисаллары юк түгел. Мәсәлән, Австралия татарлары сораганнан соң Татарстан татар телле имамны Аделаида шәһәренә юллаган иде. Ул һаман да шунда татарларга хезмәт итә. Ләкин Казаннан яңа укытучы, милли кадр җибәреп кенә проблема хәл ителми. Президент Казахстан диаспорасы белән очрашуда бу хакта ачык әйтте. Сезгә Укырга Татарстанга укырга ибәрә кирәк балаларны. Университеткамы, педучилищегамы. Без аларга шартлар, общежитиесен бирәбез, ни бирәбез. Значит, бюджет нигә керергә булышабыз. Ул аннары соң әйләнеп кайтыр иде монда, ул сезгә хезмәт итә иде. Хәзергә кадәр чит төбәкләрдәге милләттәшләр өчен Татарстан үз вузларында урыннар бүлеп бирә. Алар кире үз төбәгенә кайтып эшләсен өчен. Татар теле укытучыларын сорап мөрәҗәгать итүче читтәге милләттәшләребез көннән-көн күбәя, диләр. Инде ун төбәктән, Владимир, Иваново өлкәләре, Пенза, Удмуртия, Ульян, Чиләбе, Мәскәүдән татар теле укытучысын сораганнар. Чит илләрдән дә мөрәҗәгатьләр күп. Казахстаннан тыш, Австрия, Чехия, Әзербайҗан, Болгария, Кыргызстан. Укытучылар хәзерләү вәкаләтләрен регионнарга тапшырды, ләкин мөмкинлекләрен бирмәде. Татар теле укытучылары җитмәү проблемасы елдан-ел кискенләшә генә барачак, ди мәгариф системасын энәсеннән җебенә кадәр белүче Марат Лотфуллин. Татар теле укытучылары Татарстанда гына хәзерләнә, Россиянең регионнарында бер җирдә дә татар теле укытучысы әзерләнми. Шуңа күрә алар да татар теле укыту елдан-ел кимеп бара, чөнки укытучысыз укытып булмый. Ә инде Татарстаннан сорау, ул ниндидер бер-ике активист кешенең мөрәҗәгате генә, ул дәүләт политикасы түгел. Марат Лотфуллинның сүзләренә ачык мисал, Төмәндә. Монда 56 мәктәптә татар теле өйрәтелә. Бөтенесе дә җирле укытучылар, мөгаллимнәр дә җитәрлек. Ләкин берничә елдан инде вазгыять кискен үзгәрергә мөмкин. Чөнки Төмән һәм Тубылда биш ел элек татар теле укытучыларын әзерләү бөтенләй туктатылган. Бер ун елдан соң без Төмән өлкәсендә татар телен укытучыларны укытмасак, безнең мәктәпләребездә укытучылар барасы юк. И шуның өчен Тобол шәһәрендә, Ишим шәһәрендә или Төмән өлкәсен, Төмән шәһәрендә ачарга кирәк. Кечкенә генә булса да, кечкенә генә булса да факультет татар укытучылары укытырган факультет кирәк. Вазгыять үзгәрә. Чит төбәкләргә кадрларны Татарстанга җибәреп әзерләү генә җитми кебек. Кайчандыр дин таратып йөргән миссионерлар сыман, Казаннан да төбәкләргә татар телле миссионерларын җибәрергә вакыт түгелме? Милли кадрларны, шул исәптән татар теле укытучыларын әзерләүдә бары тик хәзер бер генә өмет кала, ул да булса Татарстанга үз милли институтын булдыру. Узган ел Рөстәм Миңнеханов үзенең еллык юлламасында бу хакта белдергән иде. Инде күптән түгел мәгариф министры 1 сентябрьдән әлеге милли институт эшли башлаячак дип белдерде. Ул нинди формада, Казан федераль университеты каршындамы, әллә мөстәкыйль рәвештә эшләячәкме, әлегә билгесез, әмма бөтен татар җәмәгатьчелеге әлеге идеягә хәзер зур өмет баглап карый. Айзат Шаймарданов, Аделия Төхвәтова, Софья Хайруллина, Ринат Сафин, Бауырҗан Кыҗаканов, Рамил Нигъмәтуллин, Яңа Гасыр каналы. Милли кадрларны әзерләү мәсьәләсе руханилар җилкәсендә дә ята, ди дин әһелләре. Узган ел эшли башлаган Болгар ислам академиясе чын татар-мөселман зыялыларын әзерләүне максат иткән иде. Монда беренче курс укуын тәмамлады, икенчегә абитуриентлар кабул итәләр. Беренче нәтиҗә турында без ректор Рафих Мөхәммәтшин белән әңгәмә кордык. Рафыйк әфәнде, менә җәй башында Болгар ислам академиясенең беренче уку елы тәмамланды. Бу магистратура буенча, докторантура буенча, шул исәптән. Беренче нәтиҗә нинди? Һәм ниндидер кыенлыклар булгандыр, менә нәтиҗә ясап нинди фикер әйтә аласыз? Әйе, чыннан да беренче ел тәмамланды. Без 68 студенттан башлаган идек, шуның унбише доктор, калганнары магистр. Без елны бер 60 студент белән тәмамладык. Ул күрсәткеч ягыннан начар түгел, чөнки армиягә китүчеләр булды, үзе теләп китүчеләр булды, өлгермәгән өчен җибәрүчеләр булды. Нәтиҗәләргә килгәндә, әлбәттә, әле беренче ел нинди дә булса җитди нәтиҗә ясау авыр. Чөнки безнең беренче семестрда, мәсәлән, укытучылар белән кытлык булды. Икенче семестрда инде безнең 5 чит илдән профессор килеп укыта башладылар. Аннары чит илдән чакырган укытучыларның вакытында килеп китмәүләр, чөнки без бит визит профессор дигән гә бик зур өметләр баглыйбыз, чөнки без теге яисә бу фәнне укытырга махсус укытучылар чакырабыз, алар вакытында килмәүләре мөмкин. Шуңа күрә уку процессы әле беренче ел әкрен-әкрен калыпка кереп бара дип әйтергә мөмкин. Менә нәтиҗәләргә килгәндә, безнең чит илдәге остазлар, әлбәттә, алар гарәп теле зәгыйфьрәк дип зарланалар инде ул, чөнки без аны үзебез дә аңлап җиткерә идек, чөнки бүгенге көндә менә Россиядә ислам уку йортларында 4 ел эчендә дин белеме алып, 4 ел эчендә гарәп телен камил белү ул бик авыр. Һәм шуңа күрә дә, әлбәттә, менә беренче елны без инде гарәп теленә зур игътибар бирдек. Без моңа кадәр әйтә килдек, менә күп кенә яшьләр белем алырга дип чит илгә чыгып китә һәм чит идеология алып кайта шушы үз ватанына кире кайткач, шушында дин юлында эшли башлагач. Һәм шушы Болгар ислам академиясе шушы проблеманы юкка чыгарырга тиеш дип алдан әйтелде. Менә ничектер бер статистика, ниндидер күзәтүләр булса да бармы? Болгар ислам академиясенең менә бер ел эшчәнлегеннән соң яшьләр ташкыны, чит илгә китүчеләр ташкыны азайды дип уйлыйсызмы? Гомумән, менә соңгы бер ун елда читкә китүчеләр саны кимеде. Ул менә шул бигрәк тә теге Согуд Гарәбстанында, Катар кебек илләрдә укыган, анда укып кайткан Шәкертләргә мөнәсәбәт белән дә бәйле, чөнки ул мөнәсәбәт шактый тискәре иде. Аннан соң инде мөселман илләренең күбесендә хәзер сугыш бара, барып укып кайтырлык илләр дә юк дәрәҗәсендә. Ләкин менә Болгар ислам академиясе ачу, һичшиксез, бу читкә китәргә теләүчеләрнең санын киметәчәк, чөнки менә без инде Болгар академиясе алдында куйган планнарны җиренә җиткереп эшли алсак, Ул чыннан да яшьләр өчен бик кызыклы проект. Һәм инде соңгы сорау, хәзерге вакытта барлык уку йортларында, бигрәк тә югары уку йортларында кызу шундый урак чоры, хәзерге вакытта абитуриентларны кабул итәләр. Менә бу шул исәптән Болгар ислам академиясенә нинди шәкертләр килә? Бүгенге көндә статистика шактый Кызыклы дип әйтергә була. Дөрес, узган ел белән ул әллә ни аерылмый. Безнең инде менә гадәттәгечә күбе Татарстаннан безнең Россия Ислам институтын бетерүчеләрнең шактый бер 25-30 лабы безнекеләр бар. Быел гына бетергән түгел, элегрәк бетергәннәр бар. Чит илдән бетергәннәр бер унлап гариза бар. Шулай ук менә безнең СНГ илләреннән бер унбишләп гариза җыелды. Кавказ Дан теләүчеләр бик күп, без аларны әзрәк әле тотып торабыз, барсын да кабул итмибез. Аннары ерак чит илләрдән дә бар. Ерак чит илләрдән Бар, Алжирдан, башка илләрдән, әмма ләкин без башта уйлаган идек, бәлки чит илләрдән аерым группа төзербез дип, әмма ләкин ерак чит илләрдән килүчеләрнең мотивацияләре мин тирән белү алу түгелдер дип уйлыйм бүген. Аларга кемгәдер инде гражданнар сугышыннан бәлки качып утырырга кирәктер, кемгәдер инде бушка ашату, бушка тору аны үзенә җәлеп итә торгандыр, тормыш дәрәҗәсе түбән булган җир. Чөнки әле теге чын мөселман илләреннән бүген җәлеп итәрлек безнең авторитетыбыз юк, без бер генә ел эшләдек. Нечкә мәсьәлә, чөнки аларның күбесе килә дә, алар кайтмыйлар. Алар монда Россиядә калалар. Россиядә калу гына түгел бит инде, алар нинди дә имамның, татар имамының урынына кереп утыра аннары, белеме яхшырак булса. Ягъни без үзебез әзерләп, үзебезнең татар имамнарын каян булса да, Татарстанда булмаса, башка төбәкләрдә мәчетләрдән чыгарабыз. Шуңа күрә без әле теге мөселманнар арасында авторитет яуларга тиешбез. Беренче чыгарылыш булмыйча ул авторитет, әлбәттә, булмаячак. Җанлы әңгәмә өчен рәхмәт, уңышлар телибез. Безнең репортажларга эләкмәгән атна хәбәрләре кадакта, гаҗәп хәлләрне Данил Сафаров тәкъдим итәр. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно! Пермь краеның татарлар күпләп яши торган Кунгур шәһәрендә яңгыр сулары өчен салым түләттермәкчеләр иде. Җирле халык исәп фактураларында ОДН за сточные воды дигән юлга тап булган. Айга 7 сум. Бу бәя ишеп яуганда да, ләйсән яңгырда да бер үк булырмы, билгесез. Ай саен индексацияләнсә, дөресрәк булыр иде инде. Шулай итеп, Чиполлино әкияте чынга ашты. За обыкновенный дождь 100 лир. За проливной дождь 200 лир. Ничек шулай килеп чыккан соң? Идарә компаниясендә яңа салымны болай аңлатканнар. Түбәдән улак аша агып төшкән яңгыр сулары канализациягә китә икән, шул канализация өчен түләтәләр дә. Соңыннан җаваплы кешеләр безне дөрес аңламадылар дип, әлеге мәгълүматны кире какты. Бернинди канализациягә дә китми ул, кояш нурлары астында җиргә сеңә дип шаулаша Кунгур халкы. Шауламагыз, кунгуряннар, алайса кояш өчен дә салым түләтергә күп сорамаслар. Казанда яшәүче бер ханым теге дөньядан хәбәр алган. Башкача әйтеп тә булмый. Узган ел үлгән әнисеннән килгән хат була бу. Бернинди дә могҗиза юк монда. Эш шунда ки, мәрхүм әнисе хатны исән чакта язган була. Конверт тышлыгындагы бер мөхердә 2007 дигән, ә икенчесендә 2018. Шулай итеп, бу хат 11 ел кайлардадыр сәфәр кылган. Хатлар язам сиңа, хатлар язам. Әллә барып җитә, әллә юк. Гаепләмик почта хезмәтен. Киресенчә, рәхмәт аңа. Ул могҗизага ышанырга яңа өметләр тудыра. Гомумән, мондый тоткарлаулардан махсус акция эшләргә мөмкин бит. Хатны бер-ике дистә елга тоткарлыйсың да, адресанты үлгәч, якыннарына җибәрәсең. Бу дөнья белән хушлашкан якын кешеңнән тере хат алу аеруча кыйммәт. Әлмәттә зур низаг. Зоопарк ишәгенә, рус әйтмешли, выговор. Халык контроле системасына якын-тирәдә яшәүчеләрдән шелтә килгән, ишәк төне буе акыра, йокларга бирми, ди. Хәзер бу мәсьәләне җирле муниципалитет тикшерергә мәҗбүр. Бәлки эсседән кычкырадыр, без аның авызын скотч белән бәйләп куя алмыйбыз бит инде, дигән зоопаркның тояклылар бүлеге белгече. Тояклылар бүлеге, шундый отдел да бар икән зоопаркта. Һәм абзый өстәп куйган, Ишәк ул кире беткән хайван, бернишләтә алмыйбыз. Шулай да каты тавышлы хулиганны авызлыклау әмәле бар икән. Төнгә салкынча караңгы бүлмәгә ябып куйсаң, кычкырмаска тиеш, ди. Кыскасы, эшләр кызу бу арада Әлмәт зоопаркының тояклылар бүлегендә. Осел. Ну да. Значит, это он. Он, он. А я думала. Нет, он. Бу атна футбол белән генә түгел, ә татарларның зур бәйрәме федераль Сабантуй белән дә үзенчәлекле. Бүген ул Чувашия башкаласы Чабаксар шәһәрендә узды. Россиянең 41 төбәгеннән 500 дән артык кунак. Бу Сабантуйның Чувашиядә узуы очраклы түгел, ди оештыручылар. Монда 40 меңнән артык татар яши һәм саны буенча алар өченче урында. Төрле халыкларны Сабантуй ничек берләштерә? Ул мизгелләрне Чувашиядән безгә Нияз Рахман җиткерер. Чебоксар шәһәрендә узучы федераль Сабантуйның масштаблары, әлбәттә, бөтен Россия күләмендә. Монда барлыгы 41 регион тәкъдим ителгән. Күргәнегезчә, менә Мордовия республикасы. Монда инде безнең менә Астрахань шәһәре татарлары. Э, ничегрәк сезгә быелгы Сабантуй? Быелгы бик матур үтә, безне бик матур каршы алдылар. Шәһәр дә бик матур бизәнгән. Бик күп туганнар, дуслар җыелганнар матур костюмнарда. Татарлар берләшәме монда? Берләшә, берләшә. Чыннан да урыны үзгәрә, әмма без бөтенебез бер төрле булып калабыз. Елдан-ел менә шундый матур итеп елдан-ел киләбез. Ханты-Манси төбәгеннән татарлар делегациясе нибары 6 кешедән тора. Сабантуйны берничек тә калдырып булмый. Ерак араларны якын итеп килдек, диләр. Үзебездә дә шундый милли матур Сабантуйлар үткәрәбез. Халкыбызның милли традициясен э, еракларда шулай үткәрүләре өчен без бик зур шат. Бүген Сабантуй майданы төбәкләрдәге татарларны гына түгел, башка милләт вәкилләрен дә берләштерде. Все народы все вместе объединяет. И русские, и чуваши, и татары, все вместе. Дин әһелләре милләт өчен бу бәйрәм бердәмлек майданы ди. Әлбәттә, беренче чиратта ул безнең гореф-гадәтебез. Мәрҗани хәзрәтебез болай дигән, өч нәрсә бар, динебездән булмаса да, динебезне саклый. Алар милли кием, гореф-гадәт һәм милли тел. Җырларымнан мәйдан сорап килә. Бүген федераль Сабантуйның төп кунаклары Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов һәм Чувашия башлыгы Михаил Игнатьев. Без, чынлап торып әйткәндә, ут күрше. Без бергә яшибез, без бергә уртак фикер табабыз. Монда безнең татарлар яши. Алар матур итеп эшли, шушы республиканың байлыгы өчен. Бездә чуваш халкы иң тырыш, 116 мең кеше, мәктәпләре бар, ниләре бар, бәйрәмнәрен үткәрәбез. Киләчәктә дә шулай дус булып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Я рад вас приветствовать на этом прекрасном, замечательном празднике, федеральном Сабантуе 2018! 88! 20 секунд! 20 секунд! 89! Саклаучы ана һәйкәле Чебоксар шәһәренең төп символикаларының берсе булып тора. Аның янәшәсендәге тауда исә Чын Сабантуй майданы җәелдерелгән. Әлеге бәйрәмнең масштаблары федераль булса да, уеннары авылдагыча чирәм өстендә уза. Уеннарга керсәң, уйныйсы килеп тора. Майдан уртасында, әлбәттә, төп ярыш көрәш. Бил алышучы егетләр федераль Сабантуй батыры бәясен яхшы белә. Алар төп майданда бил алыша. Быел федераль Сабантуйның баш батыры булып Муса Галләмов калды. Көчле көрәшчеләр килде, әмма абсолютка Татарстан көрәшчеләрен кертмәделәр. Шуңа күрә Җиңү бик авыр булмады дип әйтим. Болытлар арасына кереп югалган кояш та, әйләнеп килгән яңгыр да бәйрәм кәефен җуймый. Бөтен татарлар бергә җыелалар. Татарлар бергә җыелалар. Татарлар ата Күрешәбез. Күрешәбез. Сөйләшәбез. Шат, бик шат, бик күңелле булды. Яңгыр даже безгә мешать итмәде. Бу Сабан туен без дөресен генә әйткән вакытта уже күптәннән бирле көтәбез, потому что бер мәртәбә дә булмаган идек без Сабан туенда мондый э, не, э, федеральный Сабан туйларында. Но бик каты матур үтте. Сабантуйның әләмен Коми Республикасына тапшырдылар. Киләсе 19 сезонны алар ачачак. Чувашия Республикасыннан Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә шулар. Яңа атнаның төп хәбәрләрен, аларның нәрсә аңлатуын һәм нәрсәгә китерүен киләсе шимбәдә ачыкларбыз. Исән-сау яшәгез!